Әлегенә ремонттан шыққан комбайннар бір-бір артлы агрофирма бүлікшесіне қайта районның барлық хужалыкларында уракка чыгачак техникаларны әзерлиләр. Ремонтник малайлар бүтін қойышларын олаштырғаннар. Әйбет, яқшылап тарттырып қойғаннар. Зишикер агрофирмасының алдыңғы комбайнчысы Шайхонур Миникеев уракка төшүне түземсезлек белән көтә. Комбайнының һәр шөрөбен җентекләп тикшерә. Быел ул 40-нчы җәен урып җыю эшләрендә катнашачак. Узган сезонда New Holland TS56 комбайнында 2234 тонна икмәк суктыруга ирешә. Быелгы уңыш та яхшы булырга охшаган ди. Безнең быел урожайлар начар түгел матур күренә. Безгә шуларны югалтусыз җыеп алырга кирәк. Тиз, кыска сроклар вакытында. Шулай, булай икмәкле матур. Шайхонур абыйның 2 улы да быел комбайн руле артына утырачак. Алар да кичкенәдән икмәк кадерен белеп үсәләр. Безнең поколение үсеп бара, безне алыштыра яшьләр кирәк, яшьләр. Яшьләргә нәрсә дип әйтәсем килә. Стимул бары эшләгән кешегә зарплатасын вакытында бирәләр, әйбәт түлиләр. Хит кайда эшләсен дә акчасы әйбәт. Отлично. Эшләргә була. Быел район кырларында 50-дән артык комбайн икмәк суктыруда катнаша. Тиздән барысы да әзерлек сызыгына куелачак. 10 июльдә исә махсус комиссия тарафыннан уракка чыгачак техникаларның әзерлеге тикшереләчәк. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.